Оқытушы артист рәссам да, ул үз эшенә гашыйк булырга тиеш дип язган бөек рус язучысы Антон Павлович Чехов. Укытучыларыбыз турында язның 1-нче аенда безнең тапшыруда исәнмесез сезнең белән белем дөньясы. Алдагы минутларда Игенче әни Казан укытучысы туган телгә карата ничек мәхәббәт тәрбияли. Тиңдәшләр арасында иң көчлеләре ел укытучысы конкурсының зона этаплары ничек тәмамланды? Укытучы зур хәрефтән Татарстан рәисе кемгә кунакка йөри? Сигезенче мартлар узды, ил буйлап гүзәл ханымнар, котлаулар, бүләкләр алды. Татарстан педагоглары ул көнне аерым игътибарга лаек иде. Бәйрәм алдыннан Рөстәм Миңнеханов укытучылар һәм остазларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Тантана Казан Кремлендә узды. Педагогларны хезмәттәге уңышлары һәм үсеп килүче буыны тәрбияләүдә күп еллык эшләре өчен билгеләп үттеләр. Рөстәм Миңнеханов ассызыклаганча, яшь буыны тәрбияләү һәм үстерү мәсьәләсе бүгенге көндә, бүгенге вазгыятьләрдә яңаша яңгырый. Шуңа күрә дә Россия президенты Владимир Путин педагог һәм остаз елын игълан итте. Шуннан чыгып, без сезнең өчен махсус рубрика әзерләдек: Татарстанның иң яхшы укытучыларының һөнәри формалашу хикәяләре. Бу циклны Казанның 137-нче мәктәбенең туган тел һәм әдәбият укытучысы Рәмзия Муллахметова турында материал белән ачып җибәрәбез. Татарстан Республиканың атказанган укытучысы шундый исем Рәмзия Муллахметова берничә көн элек алды. Укытучыны республиканың рәисе Рөстәм Миңнеханов бүләкләде. Аның сүзләренчә, бу бүләк зур шатлык, ләкин бердән-бер түгел. Рәмзия Муллахметованың җыю тартмасында күп елы хезмәте өчен бүләкләр аз түгел. Бу Татарстан һәм Россия күкрәк билгеләре, күп кенә грамоталар һәм дипломнар. Һәм моның белән генә Рәмзия Муллахметова тукталырга җыенмый. Мин әле булар белән генә туктап калырга уйламыйм, эшлим һәм тагын да дәрәҗәләргә ирешергә язсын дим. Рәмзия Муллахметова инде 51 ел укыта. Ул укытучылар нәселеннән. Хәзер гаиләдә 13 укытучы. Әниләре эзләреннән Рәмзия Муллахметованың кызлары шулай ук укытучыга укыганнар. Кайчандыр бу һөнәрне сайларга Рәмзия Муллахметовага аның апасы киңәш иткән. Әклим апам әйтте инде: "Сеңлем укытучы бул, бер кайчан да югалмассың. Әмма ләкин кыю бул. Кыю кешенең бәхете булам" диделәр. Менә мин шундыйрак кеше инде. Бүтән җиргә дә барам, бүтән җирдә катнашам. Әмма Рәмзия Муллахметова үзенең хезмәт юлын татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып башламады. Ул физика һәм математика укытучысына укыды. Һәм 20 ел физика, математика һәм хәтта химия укытты. Аннан соң филологка укырга керде һәм татар телен укыта башлады. Физика укытканда, математика укытканда минем юлымнан китүчеләр бар. Хәтта химия укыттым дип әйттем бит. Медицинскийга бардылар, 5-кә биреп керәләр. Хәтта бер укучым химия укытучысы буларга укыды. Татар теле әдәбияты булып укытучысы буларга укыдылар име. Шул вакытта аларга әйткәннәр: "Менә ни өчен сез укытучы хезмәтен сайладыгыз?" Алар әйткәннәр: "Безне Рәмзия апагыз бик яхшы укытты. Менә без аңлашырга телибез" дигәннәр. Рәмзия Муллахметова иҗади кеше. Ул шигырьләр яза, аның мәкаләләре газетларда басыла, шулай ук ул җырларга да ярата. Кай вакытта балалар: "Рәмзия Каримовна, сез күптән җырлаганыгыз юк. Иле җырлагыз әле безгә" диләр инде. Мин җырлап күрсәтәм инде. Менә шундыйрак кеше мин. Үз хезмәтемә мөкиббән киткән кеше дип әйтәләр инде мине. Рәмзия Муллахметова мәктәпләрдә татар телен саклап калдыру өчен укытучыларга беренче чиратта үзләре өстендә эшләргә кирәк дип ышана. Балалар күзләрендә кызыклы булу мөһим. Менә шул дәрәҗәне күтәрер өчен безгә менә мәктәптә татар теле укытучыларына бик тырышырга кирәк. Аларга менә дәресеңгә дә әзерләнергә кирәк. Үзеңне дә матур итеп тота белергә кирәк. Матур сөйләмең белән дә һаман сөйләп кенә балаларга да тормаска кирәк. Җырларга биргә, өйрәтергә кирәк. Менә шул вакытта телнең матурлыгын балаларга аңлата белсәң, ул бик яхшы булыр дип уйлыйм мин. Рәмзия Муллахметова бер генә татар төркемен укыта, калган төркемнәр руслар, ләкин ул хәтта аларга да телне белүнең мөһимлеген аңлатырга тырыша. Менә мин аларга татар телен белегез дим. Сез сөйләшә алмассыз дим.
Әмма ләкин аңлагыз дим. Чөнки татар телен белсәгез, 14 телне бик җиңел белә аласыз дим. Мәсәлән, менә бит француз телен генә алыгыз. Анда бит бар, бар, бар. Менә алар җиңел генә өйрәнә аласыз дим. Мин менә татар телен укытканда балаларга әйтәм. Балалар, татар теле йомшак тел ул. Халкыда аның йомшак күңелле, кешеләргә мәрхәмәтле. Менә ул телне белегез дим. Ярты гасырдан артык Рәмзия Муллахмәтова укытучы һөнәренә хезмәт итә. Бу вакыт эчендә ул үзенең сайлауына бер тапкыр да үкенмәде. Үз һөнәрен Рәмзия Муллахмәтова балаларга булган өчкерсез мәхәббәт. Сүз уңайыннан иң яхшы туган тел һәм туган әдәбият укытучысы конкурсының йомгаклау этабы быел Карача Черкес Республикасында узачак. Ул конкурста Татарстан данын кем яклар, анысын инде тиздән республика финалында билгеле була. Аңа әзерлек башланды. Шулай итеп, ел укытучысы Бөтен Россия конкурсы финалистларының һәр кемнең дә дулкынландыргыч вакытлары 90 кеше илнең 89 субъектыннан региональ этапларда җиңүчеләр һәм шулай ук Россия Тышкы эшләр министрлыгының чит ил мәктәпләренең ел укытучысы конкурсында җиңүче. Ул инде 2нче ел Россия Мәгариф министрлыгы ярдәме белән Тышкы эшләр министрлыгы тарафыннан үткәрелә. Финал 3 октябрьдә Мәскәүдә узачак. Татарстанда зона этаплары тәмамланды һәм безнең төбәк бу яктан башкалардан аерылып тора. Катнашучылар мәктәп, муниципалитет һәм район дәрәҗәсендә генә яшырга түгел, якын районнардагы хезмәттәшләре арасында да эшләрен күрсәтергә тиеш. Киләсе материалда Саба районында узган конкурсның зона этабын күреп алырбыз. Әйләнә тирә буенча ачык дәрес. Надежда Косолапова башлангыч сыйныф укучыларына дөньяның ничек төзелгәнлеге турында сөйли. Мондый масштаблы конкурста Надежда беренче тапкыр катнаша. Ул жюри аның чыгылышына яхшы тәэсир калдырачак дип саный. Чөнки аның темасы буенча белемнәр көндәлек тормышта да кулланыла. Я безумно люблю детей. Мин балаларны бик яратам. Мин аларны тәрбияләргә, өйрәтергә яратам. Шуңа күрә нәкъ менә шушы фән, шушы категориядәге укучылар белән минем һөнәрем бәйле. Ярышта Мамадыш районыннан Асия Хәсәнов да катнаша. Ул балаларны гадәти булмаган материал белән мавыктыра алды. Укучыларга даими рәвештә сораулар бирде, аларны тактага чакырды, темага чумдырды һәм үз дәресен бик динамик алып барды. Икенче мәктәп таныш булмаган укучылар, булар барысы да укытучыда курку уятмады. Чөнки аның өчен үзеңне сынап карау, тәҗрибә туплау һәм дәресләрне алып баруның яңа методикларын белү мөһим. Какую гласную напишем? Все согласны? Нет. Балалар бик төрле. Укытучыларның иң мөһим бурычларының берсе шул укучылар белән уртак тел таба белү. Шуңа күрә һәр тәҗрибәче үзен ел укытучысы бәйгесендә сынап карарга тиеш. Бу конкурста аларның көндәшлеккә сәләтлеге, тәҗрибәлеге һәм арашучанлыгы ачыла. Балалар белән дәресләр үткәрү методикасын һәм укытучыларның компетентлыгын бәяләү өчен Татьяна Алексеева чакырылган иде. Дорогие коллеги, хочу вам сказать, что главный Кадерле коллегаларым, мин сезгә шуны әйтергә телим. Сезнең төп бүләгегез залда утыра. Бу сезне яклаучы кешеләр. Карагыз, аудитория минем белән тулысынча килешә. Нигә? Чөнки сезнең һәрберегез артында команда тора. Ел укытучысы Бөтен Россия конкурсының төбәк этабының зона туры Саба гимназиясында узды. Конкурста 5 районнан фән укытучылары катнашты. Конкурсның шәһәр этабында җиңүчеләрнең һәм призерларның исемнәрен Казан ратушасында атадылар. Ярты гасыр дәвамында Казан укытучысы татар телен ничек саклаган һәм ни өчен аның янына кунакка Татарстан рәисе килгән? Казан студентлары Бөтен Россия татар ашлары көнен ничек билгеләп үттеләр? Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр алга таба мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан мавыктыргыч яңалыклары белән кызыклы тәнәфес рубрикасы. Сәлем дуслар! 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме гөрләп үтеп китте. Барлык әниләрне, әбиләрне, сеңлеләрне язның иң матур бәйрәме белән котлыйбыз.
Шул уңайдан Кызыклы тәнәфес сәхифәсендә дә әлеге бәйрәмгә бәйле иң лаеклы ханымнарны күреп булачак. Алдагы минутларны бергә булыйк. Аны татар телен коткаручы диләр. Ул ярты гасырдан артык туган тел сагында. Сүз Казанда яшәүче Нурания Гажиева хакында. Ул 58 ел укытучы булып хезмәт итә. Нурания әбине 100 еллык юбилее белән котларга Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов үзе килде. Бәйрәм уңаеннан аңа Татарстан автономияле Совет социалистик республика төзелүгә 100 ел медале дә тапшырдылар. Нурания Мөхәммәд кызының без дә чын күңелдән котлыйбыз. Агитатор булып эшләү укытучыга караганда да авыр булды. Анда печәндә җыйдык, мыгылда куйдык, мыгылда тарттырдык, егендә чистартып укытырга да өлгердек. Чираттагы герой ханым ел хатын-кыз исеменә лаек. Ул 45 ел дәвамында балаларга туган як тарихын укытты. Сүз Яшел Үзән районының Нурлат авылында яшәүче Роза Ягудина хакында. Аңа 3нче яшь геройлар арасында ел хатын-кызы исеме тапшыралар. Шунысын да әйтергә кирәк, Роза Илдус кызы әле мәктәптә сугышта катнашучылар өчен дан залы ачу тәкъдиме белән дә чыга. Миңа калса, бу һичшиксез чынга ашырга тиеш. Я попросила внука моего ученика принести семейную фотографию. Семейная фотография находилась в тяжелой застекленной раме. И мне пришлось вытащить эту фотографию. И когда вытаскивала, за фотографией находился вот этот портрет. Алдагы язма ашарга яратучылар өчен Теләче районында Юнус Ахмаджанов истәлегенә кулинарлар конкурсы узды. Татар ашларын популярлаштыруга зур өлеш керткән остазыбызга быел 96 яшь тулган булыр иде. Аның өчен дәвам итүчеләр төрле яшь категориялары буенча берничә номинациядә ярышалар. Монда иң матур торт, камыр ризыгы, бәйрәм бәлеше, балык ризыгы, иң матур салат, җиләкле десерт, заманча ризык кебек тәмтемнәрне пешереп, жюри әгъзаларын шаккатырырга тиеш. Эх, бу ризыкларны күргәч, башлар әйләнеп китә үзе. Особенностью приготовления теста является то, что оно должно быть чуть плотнее, чем тесто на пельмени. И вымешивать его нужно дольше, на минут 15. Когда вы его вымешиваете, клейковина набухает, и тесто становится намного эластичнее. Действительно, когда раскатываешь, пласт становится более большим, и, соответственно, тесто тонкое и не рвется. Кыса телефоннар яшәргә кумачау итә, сүз үзләрен неолитлар дип атаучы яшьләр хакында. Оларның тормыш фәлсәфәсе әнә шундый: ирекле рәвештә гаджетлар, смартфоннардан баш тарту. Үз чиратында алар китапханәләргә йөри, китаплар укый, рәсемнәр ясыйлар. Ләкин ничек кенә булмасын, кайберләренең кыса телефоннары бар үзе. Алар бары тик кнопкалар белән генә кулланалар, интернетка чыгу өчен түгел. Ә сез смартфоннардан баш тартырга ризамы? Тогда для тебя небольшой сюрприз. Так, ну, держи. Спасибо. Отличный телефон. Там еще вон что есть. Во! Әнисе кызының көен дөньяга тарата. Акшта яшәүче бер ханым үзенең 10 яшьлек кызының ноталары язылган кагазын таба. Әни кеше узак уйлап тормый, аны социаль челтәрләрдә күрсәтә һәм тиз генә аны бик күп төрле ил музыкантлары һәм хәтта оркестрларга кадәр уйный башлый. Инде аны 6 миллионга якын кеше караган. Кыз бала өчен бу әлбәттә көтелмәгән бәхет һәм инде танылу да алып килә. Менә дигән шәп бүләк бит. Бу атнагымна шулар иде, чырашырбыз. Сау булыгыз. Кем яңаны өйрәнеп, искесен кадерли белә, шул укытучы була ала. Бу сүзләрне борынгы Кытай фикер иясе һәм фәлсәфәчесе Конфуций әйткән диләр. Укытучыларыбызны, тәрбиячеләребезне, остазларыбызны яз килү белән тагын бер котлыйбыз. Илһам, матурлык телибез. Сау булыгыз.